Гасырлар буе үз исемен калдырып, мәңге яши торган кешеләр бик сирәк була. Хәсән Туфанны мин шуларның берсе дип атар идем. Бу шәхес инде 100 елны узып китте. 100 елдан сонда яшәячәк ул, 200 ел туса яшәячәк. Чөнки менә фаҗигалы, язмышлы иҗат кешеләре безнең озын гомерле була. Хәсән абый ул әүлия кебек кеше иде. Менә мин аның бер генә дә теге менә күтәрелеп, дырфа итеп, тупас итеп әйткән бер вакытта ишеткән булмады. Туфанны инде аны төрле мәгънәдә кулланалар. Куәтле, көчле мәгънәсендә дә кулланалар. Чистарту суы буларак та кулланалар. Ихтимал Хәсән Туфан үзенең кеше күңелләрен чистартырга алынган миссиясе турында уйлап, үзенә шушы кушаматны сайлаган. Хәсән Туфан. Бик нык кизәнеп, йомшак кына кул куя торган гадәте бар. Менә шушылай иттереп кемгәдер теге нәҗесләргә, дөньяны булгатучыларга кизәнә дә, ләкин аның күңеле йомшак кына иттереп йодрыгын төшерәдер. Тормыш никадәр генә кыйнаса да, Туфан сынмаган, бәгъре катмаган. Һәр кемнең күңелендә изге бер дәрвиш буларак уелып калган. Ә бит усалланырлык кыен ашаган, нахакка таш капчыкка ташланган. Аннан кайткач та гел башыннан гына сыйпап тормаганнар. Туфан 1956 елда Сәрген сорогын тутырганнан соң кайтырга рөхсәт ала. Ә ул үзенең хатынының үлүе турында һәм үзен кулга алган вакытта 40 көнлек калган Идегәй малаеның үлүе турында белмәгән була. Һәм квартирага кайтып кергәннән соң Хәсән Туфан мондагы хәлләр белән таныша. Кызы әтисенә менә шушы редикульны бирә. Бу редикуль Хәсән Туфанның хатынына беренче бүләге була. Шушы редикульдә Луиза Апасали Әскәрова 16 ел үзенең иренең төрмәдә утырган вакытта нинди авырлыклар күргән һәм нинди документлар булган җыеп, аны яшереп тота торган була. Еш кына квартираларында тентү булып торган вакытта кызы әтисе белән фотога төшкән Гөлгенә ханымны яшь вакытта инде бу әтисен Хәсән аганы фотодан кисеп ыргытырга мәҗбүр итәләр. Һәм бында фотокарточкада кызы гына кала. Сандыгыңда ята синнән калган, белешмәләр салган редикюль. Миннән сиңа, гомер юлдашыма, иң беренче бүләк иде ул. Редикюльдә калган белешмәләр, алардагы кайбер билгеләр, тормышыңның соңгы хәбәрләрен бүген миңа сөйләп бирделәр. Һәр кайсында тамчы-тамчы эзләр. Алар нинди тамчылар икән? Болыттанмы алар, әллә синең керфекләрдән тамдылар микән? Тәрәзәңә җилләр бәрелгәннәр, сагынма дип янап киткәннәр. Күнмәгәнсең, эштән сүрелгәнсең, еллар сине донор иткәннәр. Посылкалар белән ярдәм иттең, без бит илдә, өйдә бит дидең. Ә ул ярдәм каныңа алыштырган паёкларың икән бит синең. Алдарсың дип уйлый идем мени, ә син мине алдагансың ич. Üzülür хәлгә җиткән гомеремне син җаның белән ялгагансың ич. Соңгы таңың беленеп килгәндә дә, күрешү көнен көткәнсеңдер дә, ләкин ирек бераз кишегеп килеп, эзләп тапты мине Себердә. Хәсән Туфан, Луиза Сәлигәскәрова, мулла кушкан исемнәре белән әйтсәк, Гани Камал белән Хизбулла мәхәббәте. Ул ниндидер бер шәрык бәйтләренә, шәрыктәге риваятләргә тиң дәрәҗәдә мәхәббәт язмышы, фаҗига. Хәсән Туфан белән Луиза Сәлигәскәрова 6 елда 6 ай торалар. 34 яшьтә була Хәсән Туфан, аннан 7 яшькә кечерәк Луиза ханым. Бер кыз белән бер малай, 4 яшьлек Гөлгенә һәм 4 айлык Идегәй 40-нчы елда Хәсән Туфанны алып килткән вакытта менә шул халәттә кала Луиза ханым. Луиза Сәлигәскәрова турында язылган инде булса аерым бер очерк юк. Менә тегеннән бер җөмлә, моннан бер җөмлә җыеп күз алдына китергән вакытта
Ул бик нык ихтиярлы, сабыр да, гарур да, бирешми торган, сыгылмый торган ханым булган икән. Актив була ул, тырыш була ул. Әле Хәсән Туфан фаҗигасына кадәр ул үзәктә, бөтен вакыйгаларның эчендә кайнаган шундый бер җәмәгать эшлеклесе. Кыскасы, һәр яктан килгән заманының бер алдынгы фикерле туташы кызы булган. Аннан соң инде бераз күренә башлый. Менә мондагы бик саран гына, берничә генә кәгазьләрдә ул имеш актриса буларак та ул аның мөмкинлекләре шиклерәк, аны кыскарталар да, ләкин ул аларны театрны судка бирә. Менә никадәр көч. Шуннан соң җиңеп чыга, аны кабат алалар театрга. Аннан тагын шушы хәл кабатлана, тагын кыскарталар, тагын чыгаралар. Ул бирешми тагын йөри артыннан. Әле бит Хәсән Туфан да сорап яза, ниндер кәгазьләр, хатлар, документларны тегендә тапшырырга, монда илтергә. Бу вакытта әле ул Казанда. Шул 42нче елда фатирдан фатирга төрле авырлыклар күчеп йөргән вакытта дус эшләрендә дә торырга мәҗбүр була ул. Малай, кечкенә малай авырып китә һәм үлә. Ул бит менә шуның үлеме турында язмый. Хәсән Туфанның башысы килми. Хәсән Туфан ышана, хатларында һәр вакыт әйтә, минем гаебем юк, без тиздән күрешербез ди, өметләр бирә, бөтенләй ихтыяры сынмасын дигән кебек. Менә шушындый бер-берсенә рухи ярдәм бирү аркасында Хәсән Туфан яшәп кала, ләкин ачлыкта, менә шушындый дәрәҗәдә түбәнчелекләр күреп, үзенең сәламәтлеге турында уйлый алмый, әлбәттә, Луиза. Ул сәламәт кешегә дә кан бирү нинди зур зыян дип әйтергә мөмкин. Ә ул ана шул кан биргәч, аларга аз гына икмәк бирелә, аз гына ризык бирелә. Ул вакытта Казанда сугыш вакытында госпитальләр бик күбәя һәм кан бик күп кирәк була. Шул сугыш чорында инде ул кан бирә башлый. Әйберләр сатырга да туры килә. Хәсән Туфан үзе әйтә, минем анда эш өстәлемне дә, минем ниндидер киемемне дә сат, аңа гына терәлеп калса, ул ярдәм итә алса дип. Ул вакытта халык дошманы хатыны дип кул бирмәүчеләр дә күп булган, киная белән әйтүчеләр дә булган. Син инде бик әллә кем булып йөргән буласың, халык дошманы хатын икәнлегеңне онытма дип әйтүчеләр дә була. Һәм аннан соң әле аны яңадан әмер белән Казаннан ук алар. Шурнан гына, фатирдан гына түгел, хәтта шәһәрдән куалар. Луиза Салихәскәрова барыбер тагын кайта, кара эшләрдә дә эшләп йөри, идәндә юарга туры килә аңа. Ул эштән чирканмый, баланың тамагы тук булсын да, ниндидер ярдәм итә алсын Хәсән Туфанга. Авыр тормышта сер бирмәй. Ул төшенгәндер, ул да, ире дә нахакка җәберләнә. Шуңа күрә ул бу нахак бәлә алдында баш ясы килмәгән. Кайчанда булса барыбер җиңүләренә ышанып яшәгән, ләкин эштә бөтенесе җыелып, соңыннан авыру булып килеп чыкканнар шул, яман шеш булып килеп чыккан. Баш иям дә рәсмең каршында мин, күзләреңә багам тилмереп, яшьле күзен Мадоннага текәп, сүзсез калган Рафаэль кебек. Тирбәлешеп куя уйчан гөлләр, бер-беренә хәбәр биргәндәй, кеше булсак әгәр, без дә шулай сыкрар идек бәлки дигәндәй. Хатынының, улы Идегәйнең үлемен дә белми кайтып төшә Туфан Казанга. 16 ел көтә ул Луизасы белән очрашуын. Тик Луиза аны нибары 10 ай көтеп җиткерә алмый вафат була. Шагыйрьгә эченә җыелган бар әрнүен, мәхәббәтен шигырьләрендә бәян итәргә генә кала. Шулай гомере буе Луизасына турылык саклыймы ул? Ул Себер тормышында да, башкада да аның шигырьләренә карата шундай дип була, аскет шагыйрь булган, дәрвиш шагыйрь. Менә Казанга кайткач инде, аның инде беркем дә көтеп тормаган да белгәч. Соңыннан ул 56нчы елны чынлап та гашыйк була һәм анда да
Аңа багышланган шигырьләрен Луиза исеме белән бәйләде. Очрадым мин быел бер чәчкәгә, көтмәгәндә, уйламаганда, нәкъ синдәйгә, синең шикеллегә, әйтерсең лә синең дәвамга. Тормышымның синнән соңгысында сөймәм дигән идем һич кемне. Нишләргә соң миңа, нишләргә соң? Ул һәр яктан синең шикелле. Клара Булатова дигән шагыйрәгә, ләкин шунысы, Клара студент вакытта университетта үзе бик талантлы шагыйрә, бик кызыклы шагыйрә. Аларны котыртучылар, нитүчеләр, хәтта шушы мөхәббәт мәсьәләсе Язучылар союзы идарәсенә барып җитә. Ул заманның 40 уйлап чыгарылган коммунистик әхлак ниләре, бит хәтта шул мәсьәләдә дә тыкшыналар иде. Шуңа күрә Хәсән аганың ул шигырьләрен күбесе вакытында басылмады. Ләкин ул һаман язды, Тәнәкә исеме белән аның шигырьләре башланган иде. Кларага Тәнәкә исеме белән гаҗәеп шигырьләр. Һәм шунысы бар, Клара аның шулай ук аңа багышланган шигырьләре булды һәм хәзер дә языла. Күптән инде хатлар килми миңа, син яраткан зәңгәр букчада. Килми хатлар яңа ел туса да, язлар алмашынып торса да. Килми хатлар синнән. Ничә тапкыр яфрак ярды кайын, ничә тапкыр койды яфрагын, ничә тапкыр синең кайыныңа ялгыз гына килдем мин тагын. Ялгыз гына килдем, ишетим дидем, яшерен серен үткән елларның. Кайының да эштән генә көйли, ил яңгыратыр сөю җырларын. Бу мәхәббәт тарихы хатларда языла. Үзеннән 36 яшькә яшьрәк кызга шагыйрь Искәндәр псевдонимы белән кайчакта көненә 5 шигырь хат язып сала. Искиткеч гүзәл, гынахлардан өстен шагыйрәнә мәхәббәт кыйссасы бу. Тик азагы гына әкияти түгел. 75 яшьлек юбилеена әзерләнеп йөрүче Клара ханым Булатованы без Әлмәт үзәк хастаханәсендә дәваланганда эзләп таптык. Аның мин үч мөхәббәте белән ачыналыйм. Беренчесе инде әлегә ваяга мин Ниса карчык. Ул аңа аның турында язган юлларында әйтә. Тик бер генә кычак бәхеткә дә риза улың идем мин синең. Исеңдәме, Ниса? Исеңдәме? Ул бер кычак бәхет син идең. Булса аның беренче мөхәббәте. Бакыр балда кигән 14 яшьлек шәкерт малай. Икенчесендә хатыны Луиза апа. Гүлнең гөлгенең әнисе. Өченчесендә менә шушы үзе уйлап чыгарган, уйлап тапкан, үстергән, күчергән 76 шигырь ата бараным миндә. Өченчесе бәлки иңгешесе, бәлки иңгешесе булгандыр. Кем белә. Мин аны кабул итәр дәрәҗәдә түгел идем. Клара Хәсән Туфанның кызы Гөлгенә белән яшьтәш. 36 ел айырма. Бу мәхәббәтне яшь кыз гына түгел, күпләр аңлый да, кабул да итә алмыйлар. Чөнки заманның әхлак кагыйдәләренә сыймый дип саныйлар. Хәтта Язучылар берлеге идарәсендә тәртибен тикшереп, улуг шагыйрьне мәсхәрәлиләр. Моны миңа чыгыннан Әмирхан ага Единкей үзе сөйләде. Канчалар дип атады ул безнең ул чактагы башыкларыбызны. Алар кеше түгелләр иде бит диде. Алар аны менә шулай итеп таптадылар. Гомер абый Бәширов та кешелексез килде диде. Һәм Гариф абыйны үсепенә киләйдер вакытта. Гариф абый мине Ин вакытында туктатып болай диде. Син кызый тукта. Итем нәрсәдән? Нәрсәдән туктый?
Мин укыйм, начар укымыйм, мин уğraşмыйм, мин ишмыйм, мин кеше хатын өстеннән ир белән йөреп, гаиләсен бозмыйм. Мин нәрсәдән кутарырга тиешсең? Без сиңа туфан башына җитәргә ирек бирмәбез иде. Менә шушы йортта яши Хәсән Туфан кызы Гөлгенә белән. Клара алар фатирына яшь килә. Узаграк күренми торса, шагыйрь аны үзе эзләп шалтырата башлый. Клараның чираттагы килүендә Хәсән өйдә булмый. Шылтырата китме төртененке, мин сиңа чәчәкләр алып кайтам. Алып кайтайт ул бер бүртек ромашка, бер бүртек кыңгырау. Гөлгенә утыра. Әгәр менә синең авылдагы аңа күйгә чыкса, мин аны бер генә төсле аңлыйм. Аңа әйтәм, исеме кирәк, квартирасы кирәк, акчасы кирәк. Мин торымнан чыгып киттем. Хәсән кайткан, чәчәкләрен күтәреп. Мин юк, телефоннан шылтырата. Нәрсә булды? Мин ратым кызымнан сорады. Бик тупас итеп. Ягымлы тавышың мин түгел, көн буе телефон сагынды. Мин түгел, сәгатьләр көтәләр, сагындым диячәк чагыңны. Ник сине тәнәкә бу өйдә һәр нәрсә тугандай үз күрә. Ә минем бу эшкә шәһәнә билләһи катнашым кечкенә. Ягымлы, илһамлы тавышыңны юксынды көн буе телефон. Мин түгел, сәгатьләр көрсенә, инде дип җитте бит кичке 10. Мин түгел, дәфтәрләр көтәләр, шигырьнең җанлысы килгәнне, җиңелчә аякка татарча шигелгән башмаклар кигәнне. Шушы сөйләшүдән соң Клара тәнәкә Туфанның шигъри хатларына да җавап бирми башлый. Үзе дә килеп күренми. Бәлки шагыйрьнең кызы Гөлгенә белән аралары суынуга да нәкъ менә шушы очрак сәбәпче булгандыр. Чираттагы очрашуында Клара Туфанны инде үзе үпкәләтә. Совет әдәбияты журналына керсәм, утыралар, яшьләр дә бар, картлар да бар. Әйтәләр, нәрсә язасың, Клара? Әйтәм, пародиялар язам. Кемгә ничек инде Мәхмүт Хүсәйннең Акаеннар җырына. Ничек яздың? Акаеннар, шаулы җилләрдә бер карт шагыйрь гашык булган мин шыр юләргә. Хәсән абый шунда. Менә ул конша айтып куйды да, Акаеннар, исе таң җиле, ахмак башлаган минем арттан шаба карт килде. Бөгелеп төште. Минем аны алай рәнҗетергә хакым юк иде. Ул бит минем терсәгемә дә кагылмады. Ничек кенә булмасын, әйтеләсе сүзләр инде әйтелгән, гашыйкларның аралары суынган, мәхәббәт кыйссасы тәмам. Тик менә бер кузгалтып җибәрелгән репрессияләр машинасы гына туктарга теләми. Хәсәннән аралау өчен Клараны юләрләр йортына ук ябып куялар. Яптылар бит, юләрләр йортына. Шулай. Башта илдеп салдылар. Шихов романындагы Бесәхне Евразия станциядәгә. Аннан консулдат күрсәтәбез дип алып киттеләр Сары йортка. Мин кемгенә килсә дә Хәсән абый килгәндер дип шагайдым инде. Ул килмәде. Ә мин әле һаман сине көтәм. Әле һаман өмет өн яши. Хыял җибен мең кат урыйм. Сүтәм, йөрәк гөжли, акыл эндәшми. Совет системасының мәкерен, бөтен явызлыгын үз җилкәсендә татыган Хәсән Туфан Кларадан бөтенләйгә баш тартырга мәҗбүр була. Югыйсә,
Ул кысылса, яшь кызны чынлап та тилертеп бетерерләр иде. Моннан соң инде ул бөтен мәхәббәтен шигърияткә һәм табигатькә генә багышлый. Аккыш күлендәге дачасында рәхимсез җәмгыятьтән читләшебрәк яши башлый. Бу урыннар, бу җирләр, бу урман аланы Хәсән ага Туфанның иң яраткан урыннарының берсе дисәк тә ялгышмабыз. Чөнки ул карлы, ермаклы яздан карак күзгә хәтле менә биредә яшәргә ярата иде. Шушында яши, чәчәк чыкканны күрә, ул чәчәкне җәй буе тәрбияли дә, чәчәкне кышка хәтле китереп җиткереп озатып кала торган иде. Менә бу урында Хәсән абый яшәгән өй бар иде. Кызганыч ки, хәзер ул инде ишелеп төште, сүтелде, аның урынына башка йорткалыкты. Менә аның Хәсән абыйны хәтерләгән ике алмагач кына биредә яшәп яталар хәзер. Алар барысы да әлбәттә Хәсән абыйны хәтерлиләр иде. Менә шушы ике алмагач арасында чәчәк түтәле бар иде. Ул баскычтан төшә дә, шул чәчәк түтәл тирәсендә йөреп, чәчәкләр янына чүгәлләп, алар белән сөйләшкән булып, бик мөлаем итеп утыра торган иде Хәсән ага. Ике мәхәббәте, системага ышанышы бетерелгән Хәсән Туфан яз җитүгә шушы Аккыш күлендәге дачасында яши башлый. Аның күп кенә шигырьләре шушы Аккыш күлендәге дачада туа. Яшь шагыйрьләр аны шушында эзләп таба. Кемдер Фатиха, кемдер Шелтә ала. Ничек кенә булмасын, тарихи урын бу. Тик менә Хәсән аганың эзләрен биредә ядкар итеп сакламаганнар. Яңа коттедж салып куйганнар. Хәсән Туфан әдәбиятыбызда Кулгали, Дәртман, Тукай, Җәлилләр кебек янәшә торырлык шигъриятебезнең алтын баганасы. Тик язмыш яралары аны да читләтеп үтмәгәннәр. Oh